Тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Һәм яңа Мәстәк авылыннан килеп тора торган сыйныфташлар котлаулары алда яңгырар. Бу юлы хат язулары сәбәбе сыйныфташлары Кадрия Хөснетдинованың матур юбилеен каршылау. Безнең дустыбыз 1963 елның 19 февралендә яңа Мәстәк авылында яшәп килүче ишле гаиләдә 10нчы бала булып якты дөньяга аваз сала. Беренче тапкыр безнең танышу һәм күрешү 1970 елның 1 сентябрендә авыл мәктәбе бусагасында булды. Тынчан, ягымлы, зирәк, тырыш, ярдәмчел кызны барыбыз да дигәндәй үз итеп тиз яраттык. Безне бәйләгән хатирәләр байтак. Озак сузылган төсле дәресләрдән алып, шомлы тәнәфесләр, кызыклы чаралар, кич утырулар, булар бар да артта калды. 1980 елда кышлар сыман мәктәпне тәмамлап барыбыз да төрле якка таралыштык. Шуңа карамастан, төрле төбәкләрдә яшәсәк тә, бер генә дә элемтәбез өзелмәде. Һәр вакыт шалтыратып хәлләр белештек, бәйрәмнәр белән котлаштык, күрешү кичәләре оештырдык. Бүген инде ул 60 яшын билгеләп үтсә дә, безнең өчен һаман да шундый ук шаян, елмаючан кыз сыман. Аның узган еллары тормыш тәҗрибәсе истәп, аңа тагы да акыл һәм матурлык биргән сыман. Кадрия, кадерле дустыбыз, бүген синең якты бәйрәмең, туган көнең, юбилеең. Без сиңа саулык, сәламәтлек, мул тормыш, шиксез бәхет телибез. Синең яныңда һәр вакыт үзеңне хөрмәт итүче якыннарың, туганнарың, балаларың, оныкларың, тугры дусларың булсын. Бүгенге шат, көләч, елмаючан синең йөзеңне бер вакытта да ташламасын матурлык. Шулай саф күңелле, сердәшче, ярдәмче булып, озак еллар яшәвеңне телибез. Бүгенге сүзләребезгә сыйныф җитәкчебез Равил Мустафович Аксенов та чын күңелдән кушыла. Чөнки аның җитәкчелегендә без шундый тату, дуслар, бер гаилә балалары булып тормыш юлларына чыктык. Сыйныфташлар, гомеребез көзе безне якынайтты нигәдер. Картаябыз, бик нечкәрә күңел сезгә тартыла шуңа күрәдер. Күңелдәге белән бүлешәбез, ихлас хисләр ташып түгелә, шалтыратып хәлләр белешәбез. Без соң чит кешеләр түгелләр. Без телибез сиңа озын гомер, шатлыкларның иң олысын, көннәрнең дә бәхетлесен генә, ә гомернең якты нурлысын. Бүген күркәм гомер тантанасы, язмыш билге куя үткәнгә. Туган көннәр белән шатлык, бәхет кабатланып килә көткәнгә. Юбилейда һәркем хәтер белән сүтеп шырный уйлар йомгагын. Тулы булсын сөенечләр белән киләчәккә илтәр гомер елларын. Хөрмәтле Кадрия ханым, бар теләкләргә дә кушылып бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Гомерләр яз кебек